Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге программада. Бронзага күчкән гомер Татарстанның сәламәтлек саклау министры булып эшләгән Марат Садыйков истәлегенә бюст кую тантанасы булды. Татарстан Фәннәр академиясенең Галимҗан Ибрахимов исемендәге институт тарафыннан 25 томлык татар халык иҗаты басмасы нәшер ителде. Шушы яктан, шушы туфрактан без Әтнә районы Төбән Бәрәскә авылында ТССРның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, күренекле актер Рәфкать Бекшәнтәевны искә алу кичәсе узды. Казанда киләчәк уеннары дәвам итә. 3 мартка кадәр катнашучылар үзләрен виртуаль һәм спорт мәйданчыкларында сыный. Казан Экспода киләчәк шәһәрдә эшләп килә. Биредә югары технологияле күргәзмә урнаштырылган. Монда киләчәк уеннары белән якыннанрак танышырга мөмкин. Мәйданга керү ирекле, Казан Экспога электричкада яки шаттлда барырга була. Алар Җиңү проспекты метросыннан иртәнге 9 яртыдан кичке сәгать 7-гә кадәр йөри. Бүген Россия президенты Владимир Путин Россия Федерациясе федераль җыенына еллык юллама белән мөрәҗәгать итә. Бу дәүләт җитәкчесенең парламентка илдәге хәзерге хәлгә, дәүләтнең эчке һәм тышкы сәясәтенең төп юнәлешләренә багышланган мөрәҗәгате. Татарстан үзәк сайлау комиссиясе Россия президентын сайлауларда тавыш бирү өчен бюллетеннәр әзерли. Бюллетеннәр Идел пресс нәшриятында басыла. 3 миллионга якын сайлау бюллетенен бастыруга 120 тонна кагаз, 200 килограмм махсус буяу тотыла. Алар республика районнарына 1 мартта җибәрелә башлый. Бюллетеннәр 2 дәүләт теле, рус һәм татар телләрендә басыла. Кагазда яшел төстәге саклагыч сүрәт төшерелә. Президентка кандидатлар турындагы мәгълүматлар тигез күләмдә теркәлә. Бюллетеннәр башта территориаль, аннан соң участок сайлау комиссияләренә китерелә. Татарстанның от казанган табибы, республикада сәламәтлек саклау министры булып эшләгән Марат Садыйков истәлеген мәңгеләштерү максатыннан бюст кую тантанасы булып узды. Чараны Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты. Казан шәһәре Марат Садыйков исемендәге 7-нче шәһәр клиник хастаханәсе ишек алдында алмат шәрлектә урын юк иде. Сәбәбе дә зурдан. Вакытсыз арабыздан киткән Марат Наил улы Садыйков истәлегенә һәйкәл ачу тантанасына аңа рәхмәтле булган һәр кеше катнашырга теләде. То, что прошел Марат Наильевич как министр здравоохранения Республики Татарстан. Марат Наил улы Садыйков үткән хезмәт юлы Татарстаныбыз эчендә Россия күләмендә дә бәяләп бетергесез. Сәламәтлек саклау өлкәсендә ул калдырган зур мирас үзенең актуальлеген алдагы елларда да югалтмас. Марат Наил улының гомере кыска булса да матур хезмәт юлы узды. Үзеннән соң зур мирас калдырды. Аның җитәкчелегендә 7-нче шәһәр клиник хастаханәсе заманча һәм югары технологияле үзәккә әверелде. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры булып эшләгән елларда масштаблы федераль һәм республика программалары уңышлы гамәлгә ашырылды. Казанда медицина ярдәме системасы камилләштерелде. Тантаналы чарада катнашкан һәр кеше үзенең истәлекләре белән уртаклашты. Әлеге шәхескә олы хөрмәтен белдерде. Именно под руководством Марата Наильевича, когда он возглавлял эту клинику, произошли колоссальные изменения. 7-нче хастаханә комплексы ул җитәкләгән чорда оешты. Зур үзгәрешләр кичерде, камилләште. Бүгенге көндә әлеге хастаханә Татарстанда гына түгел, Россиядә дә зур дәвалау үзәге булып тора. Бу аның хезмәт җимеше. Аңа рәхмәтебез зур. Кылган гамәлләре алдында баш иябез. Марат Наильевич, сиңа зур рәхмәт барлык кылган гамәлләрең өчен. Марат Наил улы Садыйков Буа шәһәрендә туган. Балалар табибы белгече буенча Казан дәүләт медицина институтын тәмамлаган. Татарстанның ат казанган табибы. Хезмәт юлында орден медальләргә лаек булган зур табиб.
Сәламәтлек саклау өлкәсендәге казанышлары һәм күп еллык намуслы хезмәте өчен Пирогов ордены белән бүләкләнгән шәхес. Чарада республиканың дәүләт эшлеклеләре, медицина хезмәткәрләре, якташлары, гаиләсе катнашты. Фаннур Хәсәнов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Татарстан Фәннәр академиясе Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты тарафыннан әзерләнгән 25 томлык татар халык иҗаты академик басмасын тәкъдим итте. Бу хакта Татар информ мәгълүмат агентлыгында матбугат конференциясендә хәбәр ителде. Галимҗан Ибраһимов исемендәге институт тарафыннан әзерләнгән 25 томлык татар халык иҗаты академик басмасының 9 тома дөнья күргән. Җыентык татар халык авыз иҗатының барлык жанрларын үз иченә ала. Татар халык иҗаты тупламасының 25 томлыгын 21 елда дөньяга чыгара башладык. Сезнең белән фольклор халык авыз иҗаты юнәлеше буенча эшчәнлегебезгә токталабыз. Татар халкының мифологик күзаллауларын һәм йола мәдәниятен бер система буларак тәкъдим иткән һәм академик басма буларак нәшер ителгән мифология һәм йола фольклоры томнары татар фольклористикасы тарихында беренче тапкыр әзерләнде. Татар халык иҗаты фәнни югарылыкны саклап, заман таләпләренә туры китереп, киләчәк буыннарны күздә тотып төзелгән. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Әтнә районы Түбән Бәрәскә авылы мәдәният йортына ТССРның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, актер, режиссер, рәссам Рәфкать Бикшәнтәев исеме бирелде. Яңа исемле мәдәният йортыннан Миләүшә Мусина репортажы. Бикшәнтәев Рәфкать Әхмәтҗан улы 1924 елның 10 февралендә Әтнә районы Түбән Бәрәскә авылында туган. Зур талант иясенә беренче мәхәббәт драмасын сәхнәгә куйган өчен Татарстанда иң беренчеләрдән булып Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге бирелә. Шул ук бүләккә 38 елдан соң лаек булган улы Фәрит Бикшәнтәев өчен бүген гаилә бәйрәме. Туганнар килеп җиттеләр Чаллыдан да, Мәскәүдән дә. Чөнки Бикшәнтәев нәселе ул таралган бөтен дөньяга. Америкада да яшиләр алар, менә Мәскәүдә дә. Монда Бәрәскәдә бар безнең туганнарыбыз. Шуңа күрә бүген туганнар җыелган көн. Түбән Бәрәскә талантларга бай авыл. Татарстанның халык артистлары Зөлфирә Зарипова һәм Илдар Хайруллин авылдашлары Рәфкать абыйның үзләренең остазы дип саный. Рәфкать Бикшәнтәев менә ул безнең авыл артисты. Аның хатыны Наиля Гәрәева, менә ул безнең авылдан чыккан кешеләр, Марсель абыйларны мин ишетеп белә идем. Шуңа күрә театрга килүем дә бәлки менә шушы спектакльләрне карап, безнең авылдан артистлар чыккан бит дигән ышаныч белән театральныйга барганмындыр. Кешедән генә ишетеп түгел, Рәфкать абыйның нинди икәнлеген, кем икәнлеген үзем күреп, үзем тоеп яшәдем. Ул минем укытучым, хәлфәм. Әлеге кадрлар 50 ел элек яздырылган спектакльдән. Бош рольдә Рәфкать Бикшәнтәев. Үзе кешенең эчендәге сырын ачыла бирә. Ул шундый артист, аны кабатлап булмый торган. Менә Рәфкать Бикшәнтәев уйнады фәлән дип, Рәфкать Бикшәнтәевчә уйный алучы артистлар белми булмас. Мин аны үзем булдыра алмыйм. Чөнки ул менә кеше шаммаслык нәрсәне уйнарга мөмкин. Başında yürü turgan kişinin önəsə, başında yürü turgan kişinin önəsə, ikinci bir kişi əgər də onu qabatlasa, Rəfqat Bikşəntəyevni o qılanğan bulub qınaşığa. Шиер әсәрендә Гоф Маршал Хайвахитның беренче мәхәббәтендә Әпсәләм. Импровизация остасы, күп төрле трагик һәм комик образлар иҗат иткән күренекле артист Рәфкать Бикшәнтәевне сәхнәдә күрер өчен халык бик күпләп килә торган булган. Рәфкать абый Бикшәнтәев исеме бирелде безнең мәдәният йортына. Без чиксез горурланабыз. Әлбәттә, бу исемне күтәреп йөртү өчен әле тагын да тырышыбрак эшләргә, иҗади эшләргә, бездә Бәрәскә халык театры бар. Матуррак итеп эшләргә кирәк әле безгә тагын да. Түбән Бәрәскәдә туган бөек шәхесләр белән бөтен Татарстан горурлана. Меңгә бер туа торган талант иясе Рәфкать Бикшәнтәевнең исемен йөрткән мәдәният йортында зур матур чаралар күп булыр әле. Миләүшә Мусина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.
Бүгінге шулар иде. Біз яңлыклар иҗат төркеме саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклagыз. Исән, имин булыгыз.